Шимионова Нурия Фейзрахмановна хөрмәтенә алдагы кытлау сәламе дә яңгырый. Бу юлы үзләренең хезмәттәшләрен һәм дусларын ихлас күңелдән Терешка поселениесе администрациясе вәкилләре һәм хезмәттәш кызлары кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Искиткеч тырыш, белемле, олы җаваплылык хисенә ия. Кешеләргә мәрхәмәтле һәм ярдәмчел булган хезмәттәшебезгә 60 яшь тулды диеп әйтергә дә тел борылмый. Ул шул кадәр яшь һәм матур күренә. Нурия Фейзрахмановна, сез олы хезмәт мәктәбе, ныклы чыныгу, зур тормыш аша узган сабыр, итагатьле, үз максатыгызга кыю атлаучы ханым. Күп еллар җаваплы урында эшләп, үзегезне кешелекле, тәвәккәл, үҗәт, һәрбер эшкә җиң сызганып алынучы, тирән белемле, зирәк белгеч итеп күрсәттегез. Сез безнең өчен бай тәҗрибә туплаган, булган белемегезне юмар өләшүче остаз да. Шушы еллар дәвамында сезнең белән уртак тел табып, аңлашып, авыл проблемаларын хәл итү өстендә кулга-кул тотынып, дус һәм тату булып эшлибез. Безнең өчен акыллы киңәшче дә, тугры дус та сез. Шәхси тормышыгыз күп санлы сынаулардан торса да, язмыш алдында сыгылмадыгыз. Улыгызны олы тормыш юлына бастырып, башлы күзле иттегез. Олы юбилейгыз белән кытлап, сезгә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балагыз һәм киләчәктә оныкларыгызның да күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, озын гомер кичерүегезне телибез. Киләчәгегез җыр кебек матур, кояш кебек якты, туачак таңнарыгыз нурлы, күк йөзе һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшәгез. Күпме булса җирдә изге теләк, без телибез сезгә барында. Аппак карлар кебек бәхет яусын, туган көнегезнең һәрбер таңында. Теләк омтылышлар чынга ашсын, бала онык бәхете күрегез. Бүгенгедәй ихлас, шат елмаю белән балкып торсын һәр чак йөзегез. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, аз булыр күк синең хөрмәткә. Аяз булсын мәңге күңел күген, без калабыз шушы теләктә. Хөрмәтле Нурия Фейзрахмановна, бар теләкләргә ихластан авылдашларыгыз да кушыла. Бүләк буларак матур җырда кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Багышлана бүген тик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр. Киләчәктә тормыш юлында көчләр килсен шушы теләкләр.
Ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun. Baxtli, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun, baxtınız bulsun. Ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun, ömrünüz bulsun. Baxtli, baxtınız bulsun, baxtınız